قال عليه الصلاة والسلام كفارة المجلس أن يقول العبد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بيامبر بس صلى الله عليه وسلم ايت مجلس وقتنا قلنغان قناقوار اشن غفو ايتلو اشن قلغات توبان داقو سوزلارنا اتراكيرك نيني سوزلارو سبحانك اللهم وبحمدك Ашхаду анна иллаха илля ант, астагфируха ва тубилек. Ягни, Аллах барлы кемшел эрдэнда пак. Я Аллах, сина мактау, синнан башка гибадетка лайықлы зат юг, деп шахадат китрам, синнан гафу утинам, хам сина тавба итам. Мәжліс вақытында қылынған гынақлар, я нендер жиылыш вақытында, қошан кішілер бірге жиылалар, нендер мәжліске, мәжліске, Дәрес булсын ол, ақиқ булсын ол, никах булсын ул, э, ниндер э, гылым иран шаригат гылым хам башкасы хам башкасы. Хам шушы мәҗлистә, ягъни, э, ялгышып әйтелгән ниндер сүзләр өчен, ягъни, кеше ялгышса, мәсәлән, дәрес бергәндә, я инде шушы мәҗлис вакытында ниндер гайбат сөйләсә, э, гайбат сөйләсәләр, э, кирәкмәгән үзләренә Б Дда һәм Аахрат фойда китерметр трансләшшеләр һәм мәжлес ахырында кеше шушы доган қса, инншаала ул шушы ясаган ялгышлары ясалган алары үін инала хафу ү